ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Бүген, мөхтәрәм җәмәгать, зур бәйрәм. Зур бәйрәм Аллаһка ышанган кешеләр өчен. Аллаһы Тәгаләнең тагын бер йорты ачыла. Аллаһы Тәгалә шушы йортларыбызны, шушы эшләребезне хәерле һәм бәрәкәтле кылса иде. Кул һуаллаһу әхәд, Аллаһус самад, ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якун ләһу куфуан әхәд. Мәчет дибез. Мәчет нәрсә ул? Мәчет сәҗдә кыла торган урын. Ә сәҗдә мөселманның мигъраҗы. Сәҗдәдә вакытта мөселман Аллаһ Тәгаләгә иң якын булган вакыты була. Шуңа күрә менә шул мәчетләргә килеп сәҗдәләр кылырга, кылырга бөтенебезгә дә насыйп булсын. Җанның ризыгы, җанның ризыгы бәйләнгән намаз белән, гыйбадәт белән. Аллаһ Субхану тәгалә безгә җаныбызны ризык белән, биш багана белән бәйләде. Бу бинаны буш калдырмагыз, туганнарым. Я Раббым Аллаһ, үзләребезгә, гаиләләребезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга, туганнарыбызга, авылдашларыбызга, шушы җирлектә яшәгән булган барча булган мөселман өммәтенә иман байлыгы тәүфыйк һидәят насыйп әйләп, үзеңнең динеңдә булып, үзеңә гамәл гыйбадәт кылырга насыйп әйләсәң иде, мәчетләребездә сафларның артуларын насыйп кылсаң, я Раббел Галәмин. Инде Аллаһы Тәгалә менә шушындый йортлар ачылганда, шушы күңелгә дә бик рәхәт. Әлхәмдүлилләһ, андый җиргә барасы килеп тора. Әлхәмдүлилләһ, менә шушындый җирләрдә юл өстендә мәчетләр булу шуның хәтле күркәм, шуның хәтле рәхәт. Кая барсаң да, без өйдән чыкканда ук ниятләп чыга идек. Кай төшкә без туры киләбез дә, кай төштә намаз укысы була дип. Әлхәмдүлилләһ, менә монда да шуның хәтле җайлы җирдә. Әлхәмдүлилләһ, шундый мәчет ачылды. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ разый булсын. Төзеткән кешеләргә дә, Булышкан кешеләргә дә, я Раббым, инде әҗерләрен бу дөньяда да күргә аларга насыйп итсен. Ахирәттә аларны Аллаһ Тәгалә җәннәт белән бүләкләсен, я Раббым. Елларга тынычлык бирсен, я Раббым. Сугышка киткән ир-атларыбыз исән-сау булып, җиңү яулап, илләренә кайтырга Раббым насыйп ит. Я Раббым, ил-көннәребезгә тынычлык бир. Аллаһының рәхмәте булсын. Мәчетләр гомерле булып, кешеләр күп җыелып, намазлар укып, озын гомерле булсын, илләргә, көннәргә тынычлык бирсен, барыбызга сәламәтлек биреп, намазлар укып, Коръәннәр укып яшәргә насыйп булсын, балаларга бәхет, тәүфыйк бирсен.